Сәлам, җәмәгать! Сез үзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Бүген безнең 21 октябрь, төгәл диярлек 3 ел элек 20 октябрь минем каналымда видео чыкты. Мин анда подвал түшәмен җылыттым. Ягъни менә моның астындагы подвалның түшәмен җылыттым. Һәм инде шуның белән бу идәннәргә бераз җылылык кертермен дигән өмет булды инде. Аның бернинди дә эффекты булмады инде, шулай диик. Идәннәр җылынмады ахыр чиктә. Һәм инде шуннан соң, тагын бер елдан соң, мин монда минем арттагы батарейны күрәсез. Шунда 8 секциялы батарейны 11 секциялы батарейга алыштырдым. Һәм инде шуннан соң бүлмәнең температурасы 1 градуска күтәрелде, бераз гына җылынды. Ләкин шулай да идәннәр боз кебек, ул проблема беркая да китмәде. Хәзер үлчәп карасак, мисал өчен, 21,3 градус күрсәтә. Идәннең температурасы әлегә кыш җитмәде, әйме? 21,3, ләкин кышка таба ул 19-га хәтле төшәргә мөмкин хәтта. Ягъни идәннәр бозга әйләнә инде. Ләкин мисал өчен шул ук кухняда, котельныйда, бетон астында бераз гына җылыткычы булган бөтен бүлмәләрдә температура 22-23 чамасы тора хәтта. Озын сүзнең кыскасы, җәмәгать, хәзерге вазыйфа менә бу бүлмәдә бетонын җимереп ташлап, куптарып атып, тәрәзәдән болгап атып, монда теплый поллар ясарга. Теплый пол дигәнем, чын-чынлап теплый пол, торбалар үткәреп, эченнән су йөри торган була, җылы су, һәм инде идәннәр җылытыла торган булачак. Эшне нәрсәдән башларга дисәң, әйме? Эшкә әзерлек кирәк бит инде ул. Һәм шуңа күрә бу бүлмәдәге бөтен әйберләрне моннан чыгарып атырга кирәк, иң беренче, иң элек. Икенчесе иттереп, менә бу ишекне шулай ук күчерәсе булачак. Чөнки ул ишек диварның бу ягында тора. Ләкин миңа аның тупсасын да алырга кирәк, җимерергә кирәк булачак. Шуңа күрә ишекне менә монда күчерергә кирәк була. Болай гына җимереп атсаң, монда чокыр барлыкка киләчәк, тегендә аска төшеп китәргә, песи йөрергә бигрәк тә җайлы урын кала. Өченче проблема линолеум. Линолеумны шулай ук куптырасы була. Дүртенче проблема батарейның куелышында, торышында. Аның кронштейннары идәнгә терәлеп тора. Ягъни идәнне җимерсәң, бу батарея һавада гына эленеп калырга тиеш була. Шуңа күрә Озоннан инде заказладым. Монда кронштейннар киләчәк. Һәм инде диварга тишеп, шунда беркетелә торган була. Менә шул 4 проблеманы хәл итәргә кирәк. Һәм инде аннары соң идәнне җимерүгә керешеп була. Калган әйберсе әзер аның, җәмәгать, бөтен коллекторлары тора, тоташкан, хәтта эшли дә. Шулай ук демпфер тасмалар, торбалар, плитка, затиркалар, бөтен әйберсе алынды. Бердән-бер алынмаган әйбер ул җылыткыч. 100 миллиметрлы җылыткыч алырмын дип уйлыйм, ләкин аны да әле хәл итмәдем. Аны да карарга кирәк, әле үлчәргә кирәк. Һәм инде шундук әйтеп узасы килә, бу идәннең катламнары бик кызык. Иң аскы өлештән башласаң, подвалдан башласаң, иң беренче булып плитәләр тора. Плита перекрытие дип атала ул. Теге гадәти куш түгәрәк эчле плитәләр ул. Аның өстендә бер 40 сантиметр керамзит, һәм инде шул керамзит өстеннән аннары соң бетон җәйгәннәр. Ул бетон өстеннән аннары соң чүп-чар тутырып, теләсә нәрсә тутырып, тагын бер бетон өслеге җәйгәннәр. Һәм инде шуның өстеннән аннары соң линолеум. Бер карасаң, бу җылытылган идән инде үзенә күрә. Но барыбер ул җылытылу җитми. Менә бу диварлардан салкынны суырып ала да бөтен идәнгә тарата. Шуңа күрә хәзерге вазыйфа өстәге бетоннарын җимереп ташлап, керамзитына тимичә генә, шуның өстенә җылыткыч җәеп, өстеннән торбалар үткәзеп, бетон агызу. Һәм инде аннары соң аның өстенә плитә җәйдерәм. План шундый, гап-гади, гелләгечә элементар, җиңел. Менә, менә шулай иттереп эшләнелә торган. Ну, эшләми, юк. Эшлисе була инде, чистый. Ну, җәмәгать, бердән-бер әйбер эшләячәк, әйме, хәзер камераны бер кая куярга кирәк. Менә шулайрак куям мин аны хәзер. Сезгә уңайлы булсын өчен. Менә. Шулай була име? Хәзер менә мондарак басам мин. Менә шулай иттерәм һәм монда бөтен әйбер юкка чыгачак. Менә әйтте диярсез. Белмим, ничек шулайдыр ул, менә эшләгән саен шулай име? Бармак чиртелеше белән эшлим. Ну. Менә. Менә. Әйдә әле. Белмим, аңлата алмыйм. Бөтен әйбер буш инде менә, бөтен әйбер. Бер нәрсә дә калмаган. Ничек шулайдыр? Хәтта монитор да чыгып очкан. Ну, кайтаваз мин сиңа әйтим монда. Опера җырчысы хыялы. Ишекне күчерәсе дә, линолеумны чыгарып атасы да, батарейны беркетеп куясы да, дөмбәси башлыйсы. Ишек сыймады бит әле монда, җәмәгать. Кереп утырмады. Менә монда тимере бар аның, әй, менә шунысы комачаулый килеп терәлә. Бу ягы нормально, биеклеге җитәрлек, ә менә монда таба бераз гына тәбәнәгәя. Һәм инде монда терәлә башлый. Берничек тә үзгәртеп булмый, чөнки монда тимер куелган. Яки инде ишеген киссәң генә, астан, астан ишеген киссәң, аннары соң ярык калмаячак һава йөрергә. Ну, дөресен әйткәндә, бу проблема да түгел инде, алай бер карасаң. Чөнки монда ишек бары тик бер генә вазифаны үти, ул монда идән җимергәндә тузанны гына чыгармый. Һәм инде монда дүрт тәпиле хайванны кертми, песине ягъни. Чөнки ул монда кереп чыкса, бөтен җиргә басып, аунап, таптап, аннары соң өйгә кереп, монда таратып бетерә торган була инде. Бу проблеманы бүтәнчә хәл итә торган булабыз. Мөгаен, мин монда хәзер яки бераз чаршау куям инде тукымадан, яки иң яхшысы элпәдән, пленкадан ясый торган булам. Бүген аның белән маташып тормыйм. Бүген, мөгаен, менә бу линолеумны куптаруга керешербез шундук. Ләкин линолеумны җиңел генә, рәхәт кенә куптарып булмаячак әле аны. Чөнки ул җилемгә утыртылган. Менә монда ябыштырылган ул. Алай кул белән генә куптарырлык түгел ул. Шуңа моны куптарыр өчен перфоратор белән эттереп барасы булачак, көрәк белән. Перфораторга менә шундый көрәк кигезәм мин. Һәм инде шул көрәк ярдәмендә линолеумны төрттереп, бәрдереп, менә шулай иттереп кенә куптарсаң гына. Бердәнбер өмет баш мөһәндискә генә. Ул менә миңа киңәш итте, хәзер менә шулай иттереп эшләп карарга. Шулай иттереп эшләп карый торган булабыз инде. Болай перфораторның белән вату ысулының бердән-бер минусы, менә шулай иттереп идәнне дә җимерә һәм инде линолеумны да бераз имгәтә. Бераз ямьшәйтә, аннары соң кире кулланырга катлаулы инде аны. Тишә хәтта кайбер җирләрен. Шуңа күрә бу ысул теге кире кулланырга кирәк булмаса гына туры килә. Ну, линолеумнар белән эш тәмам дип саныйк әлегә. Хәзерге вазыйфа җәмәгать. Монда идәннәр бераз кәкре. Иң югары өлеше менә бу очта, һәм инде бу якка таба әкрен генә төшә бара ул. Һәм инде монда торбалар да шулай ук бераз тәбәнәгрәк урнашкан. Шуңа күрә бу идәннәрне хәзер тигезләп стяжка җәйсәң, бу торбалар аның астында калырга тиеш булачак инде, теория буенча. Шуңа күрә бу торбаларны хәзер күтәртергә кирәк. Шуңа идәннең тигезлеген белер өчен, идәннең кайсы биеклектә булганын белер өчен, хәзер менә монда лазер куябыз. Менә моннан алырбыз дип уйлыйм ноль ноктасын. Ноль ноктасында безнең 12 сантиметр. Менә монда, мисал өчен, Инде 13 сантиметр. Ә монда безнең җәмәгать 16 сантиметр. Ягъни җәмәгать безнең теге нокта белән чагыштырганда, бу идән 4 сантиметр астарак. Һәм инде аны 4 сантиметр өскәрәк күтәрәсе булачак. 4 сантиметр өскә күтәрсәң моны, бәтәрәй шулай ук 4 сантиметр өскә күтәрелергә тиеш була бит инде. Һәм ул менә шул тирәдә була торган була. Аның авышлыгын аңлап була инде, менә мисал өчен лазерга карасаң һәм трубаларга. Алар икесе бергә, аннары соң тегендә тоташа диярлек. Теге өчтән дә тоташалар алар. Шуңа хәзерге вазыйфа бу торбаларны менә шулай өскә күтәртәсе була инде, менә бу лазерга терәлерлек иттереп. Боларны сүтеп алып, яңадан борып, яңадан тишеп күчерәсе була бөтен клипсаларын. Монда тагын бер проблема килеп чыкты бит әле. Торбаларны күтәрдем. Шуңа күрә монда торбаны тоташтыра торган торбалар да, краннары да шулай күтәрелде. Һәм инде батарейны да күтәрергә кирәк. Батарей элек тора иде менә шундый кронштейннарда. Алар идәнгә беркетелгән. Хәзер бит инде идәнне җимергәч аларны калдырып булмый. Алырга кирәк. Берсен алдым инде менә. Һәм аның урынына менә шундый бүтән кронштейннар куймакчы идем мин. Ләкин проблемасы шунда, ул 4 сантиметр өстәрәк булырга тиеш. 4 сантиметр өстәрәк тишкән идем. Ә монда инде куш дияргә була. Монда бер нәрсә дә юк. Бу штукатурка артында күбек. Монда берничек тә беркетеп булмаячак, аны каерып алачак шундук. Боларны куеп булмый, кыскасы. Шуңа шундый карар кылдым. Минем менә шундый кронштейннарым бар үзенә күрә. Хәзер менә шул кронштейнны бүтән кронштейн белән тоташтырырга кирәк, болтлар белән. Һәм инде алар икесе менә шулай иттереп баса торган булачак. Ягъни батареяның менә бу беркетә торган тоткычы кирәкле биеклектә булачак, ләкин аның кронштейны аскарак беркетелә торган була. Монда куш булмаячак инде ул беркетелә торган җирдә. Яхшы беркетелергә тиеш. Ягъни, мәсәлән, менә шулайрак булды бу. Ярыйсы гына күтәрелде инде бу. Тәрәз төбе белән бер тирә. Монда туры килә хәзер. Һәм инде асты да плюс-минус туры килә. Һәм инде торбаларга карасаң да хәзер ярыйсы гына тигезләнде. Нормально. Әзерлек эшләренең бөтенесе диярлек эшләнеп бетте. Бердәнбер менә монда хәзер ишеккә чаршау куясы була. Һәм дә аннары соң менә бу идәнне дөмбәсләүгә керешсәң була. Теплый полны ясауны берничә видеога бүләргә җыенам, чөнки хәзер бөтенесен рәттән төшереп, бөтенесен берьюлы кертсәң, сәгатьтән артык булачак миңа дисә, шуңа күрә берничә видео иттереп кертә торган булам. Бүлгәләп. Шуңа беренче өлеше, әзерлек өлеше тәмам дип саныйм. Лайклар куегыз, җәмәгать, каналга язылыгыз һәм инде бу видеоны дусларыгызга җибәрегез, һичшиксез. Шуның белән шундый хәлләр, җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.